Нәрсә телим сезгә, җырга, моңга, татар телен яратып шулай калсак, милләтебезне дә саклыйбыз, телебезне дә. Һәм менә алар бу көрәшчеләр өчен бу иң зур бүләк булачак. Алар көрәштеләр шуның өчен. Һәм без дә көрәшеп, шулай балаларыбызны татар телен өйрәтеп. Ана матур-матур хатирәләр барчабызның да бар икән. Бөтен Башкортстанда яшәүче каләмдәшләребезнең дә Нәҗибә апа белән бәйле. Мин шәхсән үзем Нәҗибә апа белән танышып киттем. Ул 2020 Торып, чын татар кешесе булу, бигрәк тә шагыйрәләргә, иҗат, иҗат, иҗатта булган кешеләргә менә бүгенге көндә хәлләр бик авыр кичерәләр. Мин аны аңлап торам инде. Әле. Сезгә бик зур рәхмәт сүзләрен танып, килеп шулай озаткан өчен шулай. Чыгабыз авылга, төнгә чыгабыз, Башкортстанга кайтабыз. Монда шулай җыелып, шулай озатканыгыз өчен бик зур рәхмәт. Әни һәрбер кешегә ул ничектер аерым шәхескә караган шикелле карый иде. Нәҗибә апаны өлгердем, алып китәләр.